Менә җәмәгать, бүген 24 апрель, матур гына асфальт эшләрен башкаралар. Асфальтны юлга җәеп бетерделәр дип әйтергә була. Бу ишек алдында әле менә бакча эчендәге площадкага, мәйданга җәяселәре бар, тротуарларга җәяселәре бар. Башланган эш, беткән эш ди бит безнең халык. Менә шуны күрсәтеп, бер генә минутка булса да кыска гына әйтеп, вот сезгә тапшыру җибәрмәкче булам. Бу якта да эш бара, күрәсез. Вот, әйбәт, Аллага шөкер, һава торышы да бик әйбәт, кояшлы, күк аяз. Вот, җәйнең матур бер көне шикелле бүген. 24 апрель, Вәкил Солтанов, исәнлек, саулык теләп, халкым, пока. Татарларга татарча тапшыруы бетте.